Рәшидә Литфуллина әлеге кабинетка еш килә. Өлкәннәрне нинди сораулар борчымас? Пенсия турындамы, төрле ташламалар алумы, торак мәсьәләләре, һәркемне тыңлап, кирәкле белгечкә җибәрү, гомумән ярдәм күрсәтә алуына шатлана Разия Садриддинова. Быел аның ветераннар советы рәисе вазыйфаларын башкаруына 2 ел тула. Аның энергиясе бөтен кешегә дә җитә. Шуңа күрә ул бик каты менә урынны эшли дип уйлыйм мин аны. Аның урыны монда булган. Алла рәхмәтләр генә анарга. Һәрбер карт кешегә юл таба ул. Һәрберсе белән уртак тел табып. Бик әйбәт кеше. Сугыш, тыл хезмәт ветераннары, райондагы 16 меңнән артык пенсионер, барысы да Разия Садриддинова карамагында. Ул аларның берсендә онытмый, иләренә барып хәлләрен белешә, дарулар белән тәэмин ителүләрен күзәтү астында тота, хастаханәдә ничек дәвалануларын тикшерә. Картларга хәлләрен белеп торырга кирәк инде. Рәхмәт онытмыйлар. Өлкәннәр сабый балалар төсле, барысының да җаена барырга, күңеленә юл табарга көйли белергә кирәк. Һәм моны Разия Садриддинова бик уңышлы башкара. Гомере буе укытучылар һәм укучылар белән эшләгәнгә күрә аларны да онытмый. Бүген дә аның янына төпле киңәш, методик ярдәм сорап киләләр. Авыл җирлекләре башлыклары белән дә тыгыз элемтәдә тора ветераннар советы рәисе. Кайда гына эшләсәм дә, һәр вакытта да минем бар теләгем кешеләргә күбрәк ярдәм итү, изгелек тарату, шәфкать, күңелләренә шәфкать уты кертү. Һәм инде менә ветераннар Нурлат муниципаль районы һәм Нурлат шәһәре ветераннар, пенсионерлар рәисе булып сайланганнан соң мин инде бик күп пенсионерлар, хезмәт ветераннары һәм бигрәк тә инде Бөек Ватан сугышы ветераннары белән аралашам, сөйләшәм. Аларга һәр вакытта да нинди дә булса игелек эшлисем килә. Изгелек эшләп, игелек алырмын дип уйлыйм. Һәр көн иртәдән алып кичкә кадәр шушы мәшәкатьләр белән эшлим һәм яшим. Аның пенсионерлары шахматта уйный, тренажер залында да шөгыльләнә, компьютер нечкәлекләренә төшенә һәм төрле чараларда катнаша. Гомумән тулы канлы тормыш белән яши. 3нче буын героинясы Разия Садриддинованың нәкъ үзе кебек.